Абыйның туган көне. Абыйым, синең туган көн тиз ара килеп җиткән. Туган көн генәме соң ул? Бик зур юбилей икән. Ни арада сиңа 60? Һич ышанырлык түгел. Ким дигәндә 50 генә. Ул да әле күп кебек. Җилдән җитез син, абыем. Уттан кайнар, ялкынлы. Кояш кебек көләч йөзең. Үзең нинди ягымлы. Күрешкәндә таңга чаклы. Сөйләшеп сүзләр бетми. Көлешәбез, елашабыз. Синнән китәсе килми. Һич эчкерсез бер җан бит син. Күңелеңдәге йөзеңдә изгелек эшләп яшисең. Нур балкый күзләреңдә. Матур күңелле булгач син яшь булып каласыңдыр. Туктамый күпне өйрәнеп, тик алга чабасыңдыр. Иң матур изге теләкләр бары тик синең өчен. Исән бул, озын гомерле, түгәрәк тормыш өчен. Меңәр чакрымнан да җитә җылысы күңелеңнең. Синең белән чиксез горур, яраткан сеңлең синең.